Беренче без таныштырабыз Шура рәисе белән, Совет министрлар белән таныштырабыз, аннары апарабыз Мәҗлескә, менә әйтәбез, безнең бу дусларыбыз, ничек сүзләр булса, ничек проблемалар булса, алар белән без чишәбез дип. Мин әйтәсем килә, без бу үзәкне салганда, Без бер-беребезне начар белә идек әле, безгә ярдәм бирә торган кеше әз иде. Монда бар иде депутатыбыз, Крым татарыннан сайланган депутат Надыр Бекиров. Авал әнисе Крым татары, ә әтисе Казаннан була. Без аның белән бик дуслаштык, бик өметләнәм. Нигә дисәң, мин үзем хәрби хезмәттә 23 яшьтән күбрәк хезмәт иткәнмен. Мин белән солдатка ат дип әйтсәләр, аннары ул укны кайтып мылтыкка тыгып булмый. Кан түгелсә, канны кайтарып булмый. Шунысы бар. Шуның өчен мин бик өметләнәм монда тынычлык булышына.